Лайыклы хит кунагы яш, талантлы, үмітлі жүрші Марсель Закиров. Марсель, сәлем. Сәлем, дуслар. Марсель, өзің білән таныштырып кетелі. Шығышың білән қоян, сен нинди ғаиләдә үстің? Мен өзім Уфада да тудым. Минем ғаилә эш ғаиләсе, минем әнием тегүче, әти разнорабочий болды. Но теге елда ул үлеп кетті. Бұрыны жәннәттә булсын. Минем жырым хит-парадта оңа багышланган. Әтеңә багышланган. Менә бит. Ни өчен җырчы һөнәрен сайладың соң? Мин үзем жырларга бик нык яратам һәм кешеләргә елмаюны, кәефне күтәрергә бик нык яратам. Шулаймы? Әйе. Эстрадада яраткан артистларың кемнәр һәм нинди хоббиң бар? Сөйләп китәле. Минем иң яраткан артистым ул Гүзәл Уразова. Ну, яраткан артистларым күп. Анда Алсу Азат Фазлыевлар, Ландыш Никмаджанова да бар. Менә бит. Мин синең жырларны бик нык яратам тыңларга. Һәм мин үзем жырларга яратам. Рәсемнәр төшерергә яратам. Блогер да мин әзрәк кенә Инстаграмда. Һәм мин үзем дизайн эшләргә яратам. Менә бит. Күпме һөнәрләрең бар икән, Марсель, молодец. Хәзер сиңа блиц сораштыру үткәрергә тәкъдим итәм. Әзерме? Әйе. Киттек. Синең иң яхшы сыйфатың? Мин әйбәт кеше. Яраткан спорт түрең? Спорт белән шөгыльләнергә миңа ярамый. Шулаймы? Ярар. Ни өчен роза гөле шәнечкеле? Бу сорауга җавап бирмим. Көненә ничә сум акча туздырасың? Көнемә 200-дер. Җыр ул? Җыр ул минем тормыш. Җавапларың өчен рәхмәт, Марсель. Мәйдан телеканалына нинди теләкләрең бар? Мәйдан телеканалы белән дус булыйк. Мәйдан телеканалын карагыз, дуслар. Монда иң матур тапшырулар. Рәхмәт, Марсель. Син белән сау булышабыз. Зур рәхмәт.